Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Республикада сабан туйлар гөрли. Каядыр тәкә бүләк итәләр, каядыр машина, милли бәйрәмнәребезнең иң күңелле һәм мавыктыргыч мизгелләре. Бу ялларда Татарстаныбызда сабан туйлары гөрләде. Һәр кала, һәр район үзәге бер-берсен уздырырга тырышып, яңа программалар уйлап табырга тырышты. Кайберләре киресенчә, борынгы гореф-гадәтләребезгә тугры калып, якташларын миллилек белән алдырды. Безнең иҗат төркемнәре Әлмәт, Азнакай, Бөгелмә, Лениногорск мәйданнарында булып кайтты. Республикабызның көньяк-көнчыгыш регионнарыннан бәйрәм репортажлары сезнең игътибарга. Татар халкының милли бәйрәме Сабан туен 13 июньдә билгеләп үттеләр. Нефтчеләр башкаласында тантана театральләштерелгән тамаша белән башланып китте. Сабан туенда күптән милләт-ара дуслык һәм татулык бәйрәме буларак кабул ителә. Шуңа күрә бу көнне мәйданда татар һәм рус халык җырлары яңгырады. Мәйданга беренче булып авыл хуҗалыгы предприятиеләре хезмәткәрләре чыкты. Транспарантлар, чәчәкләр белән бизәлгән җигүле атлар, машиналар белән чәчү эшләрен уңышлы төгәлләп, яхшы уңыш көтүче авыл хуҗалыгы алдынгылары мәйдан әйләнде. Сабан туй кунакларны сәламләү сүзе белән Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагуманов каршы алды. Аннан соң Әлмәт Сабан бәйрәмендә Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин чыгыш ясады. Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры урынбасары, компаниянең Мәскәүдәге вәкиллеге директоры Азат Ягафаров та халыкка ихлас теләкләрен җиткерде. Күркәм традиция буенча язгы чәчүне сыйфатлы һәм тиз башкарган хуҗалыкларны бүләкләделәр. Инвесторлары булган хуҗалыклар арасында беренче урынга Токарликов исемендәге, икенче урынга Союз агро предприятиеләре чыкты. Җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьләр арасында беренче урынга Кишүчат, икенче урынга Ярыш, өченче урынга Чагылтау һәм Зәй хуҗалыклары алдынгылары лаек булды. Фермер хуҗалыклары арасында җиңүчеләр исемлегендә Эльдар Рафиков, Олег Слесарев һәм Салават Гафиятуллин. Кырбатыры дигән горур исем Ярыш хуҗалыгы механизаторы Андрей Барсуковка бирелде. Моннан тыш районның алдынгы механизаторлары һәм терлекчеләренә дә лаеклы бүләкләр тапшырылды. Бүген Сабан туй, Сабан бәйрәме. Мин авыл хуҗалыгы предприятиесен җитәклим. Безнең предприятие чәчү компаниясендә иң яхшы хуҗалык дип табылды һәм бәяләнде. Бу әлбәттә коллективның хезмәте һәм эшләрне вакытында башкарып чыгуыбыз нәтиҗәсе. Сабан туйның тантаналы өлеше ахырында артистлар район халкы белән бергә Габдулла Тукайның туган тел шигыренә җыр башкарды. Шулай итеп, Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы барган тагын бер кат халыкка искәрттеләр. Бәйрәм татар эстрадасы йолдызлары, район һәм шәһәр үзешчән сәнгать коллективлары, шулай ук татар эстрадасы йолдызлары катнашында концерт белән дәвам итте. Шул ук вакытта мәйданда спорт ярышлары башланды. Балалар үз мәйданчыкларында уйнаса, олылар үзәк мәйданда ярышты. Иң кызыклы һәм куркыныч уеннарның берсе баганага менү. Аның биеклеге 22 метр. Бу кыенлыкны иң беренче булып Айдар Гусев җиңеп чыкты. Әйәнәшәдә генә кул көрәше буенча көч сынаштылар. Бу ярышта Игорь Кузьминга тиңнәр булмады. Ул Сабан туенда инде 3 тапкыр рәттән җиңгән икән. Әлбәттә инде мәйданның кульминациясе татар милли көрәше. Ел саен Әлмәт мәйданы көрәшчеләрне һәм җанатарларны бергә туплый. Быел да ул киеренке барды. Нәтиҗәдә Абсолют Батыр исемен Рамил Синәкаев яулады. Хөрмәтләр, ныклы алкышлар, Сабан туйының Абсолют Батырына Рамил сезне чын күңелдән котлыйбыз. Минем хисләр ташып тора. 4 яшьтән бирле көрәшәм. Әлмәттә беренче тапкыр батыр булдым. Минем авырлыгым зур түгел. Шуңа да карамастан, мин зур авырлыктагы кешеләрне дә җиңә алдым. Сабан туйга 2 ай әзерләндем. Мин бик шат. Алсу Нуриева, Илгиз Шәрифҗанов, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Салкынча һәм болытлы һава торышы булуга карамастан, мәйданда бик күп кеше җыелган иде. Бәйрәмчә музыка, яңгыравыклы балалар тавышы, яраткан җырлар һәм матур бию композицияләре барлык җыелучыларга бәйрәм кәефе һәм бихисап энергия бүләк итте. Иң элек бәйрәмдә катнашучыларны Лениногорск муниципаль районы башлыгы Рәгат Хөсәенов сәламләде. Төптән элеккедән килгән Сабан туй үзе бәйрәме. Һәм инде менә авыл хезмәтчеләренә, аларның хезмәтенә рәхмәт итеп, аларның дәрәҗәсен күтәреп, шушы эшләгән эшләренә рәхмәт әйтү, белгертү
менә шушы мероприятиеларыбыз үтә. Шараның рәсми өлешендә Рәгат Хөсәенов Татарстан Республикасы Дәүләт идарәсенең цифрлы үсеше, мәгълүмати технологиялар һәм элемтә министры Айрат Хәйруллин белән бергә авыл хезмәтчәннәрен үзәккә куеп, бүгенге көндә терлекчелектә, игенчелектә тырышып эшләүчеләрне бүләкләделәр. Айрат Хәйруллин лаеклы бүләкләр белән котлады һәм авыл хуҗалыгы үсешенә зур өлеш керткәннәр өчен рәхмәтен белдерде. Тантананы Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры урынбасары, компаниянең Мәскәүдәге вәкиллеге директоры Азат Фердинанд улы Ягафаров ихлас теләкләре белән дәвам итте. Сабантуй — это наш праздник, который нас всех объединяет, как я уже говорил, и вместе мы делаем жизнь лучше. Тукай Серендак, Янгарда, Кояшта, үз вакытында булсын. Уңышлар сезгә бәйрәм белән бик зур рәхмәт. Бәйрәм концертында Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендә Татар дәүләт фольклор музыка ансамбле Лениногорскин үз эшчән артистлары чыгыш ясады. Лениногорск нефть-газ чыгару идарәсе мәйданчыгында Светлана Фирстова, Рамиль Шафиков, абыйлы энеле Дыренковлар һәм Марат Мирзахметов сыман йолдызлар кунакларның күңелен күрде. Тамашачыларны төрле мәйданчыкларда халык уеннары, ат чабышы һәм спорт ярышлары көтте. Гадәттәгечә, Сабантуйның иң мавыктыргыч өлеше әлбәттә көрәш. Абсолют батыр булып Рөстәм Юсупов калды. Бәйрәмнең тагын бер кызыклы мизгеле баганага менү буенча ярыш. Биредә катнашучыларга көчтән тыш зур сабырлык кирәк булды. Чөнки шома баганага менү читтән карап торган кешеләргә генә җиңел кебек тоела. Бу сынауны бик азлар гына үти алды. Шулай итеп, 4 ел элек Самара шәһәреннән Лениногорскка күчеп кайтып, бүгенге көндә Лениногорск нефть техникумында белем алучы Алексей бу ярышта беренче мәртәбә катнашуына карамастан, берничә минут эчендә багананың очына менеп җитте. Миңа куркыныч иде, багана ярылып китәр кебек тоелды. Шуңа карамастан, бар да яхшы тәмамланды. Мин үз-үземә барлык теләгән әйберемне дә булдыра алам икән исбатладым. Төрле мәйданчыкларда таяк тартыштылар, капчык киеп йөгерделәр, аркан тарттылар, чиләк көянтә белән су ташыдылар, агач кашыкка йомырка салып йөгерделәр. Биредә милли йортлар эшләде. Аерым урман эчендәге мәйданчыкта балалар сабантуй узды. Бәйрәмнең кечкенә кунакларын ачык йөзле мультфильм фигуралары каршы алды. Балалар театральләштерелгән тамашаларда, уеннарда һәм күңелле ярышларда бик теләп катнаштылар. Тамаша бәйрәм концерты белән башланып китте. Мина Сабантуй бик ашады. Балалар зирәклек һәм җитезлек күрсәтеп, катлаулы конкурсларны намус белән үттеләр. Авыш бүрәнәдән уздылар, салам салынган капчык белән сугыштылар. Гадәттәгечә, бу малайлар ярышы дип саналса да, бу көнне кызлар алардан бер дә калышмады. Тамашачыларны дулкынландырып, тында алмыйча карап торган капчык белән сугышта 2 Лениногорск шәһәре кызы София һәм Самира катнашты. Алар берничә минут буе тайгак бүрәнәдә утырып, капчык белән су эләктермичә, эләксә егылмаска тырыштылар. Мне понравился. Безгә Сабантуй бик ошый. Без су тутырдык, капчык белән сугыштык. Мин кәкре багана буенча мендем. Бәйрәм бик күңелле үтте. Елга сузылган тәнәфис халыкның ни дәрәҗәдә җылы очрашулар буенча сагынуын күрсәтте. Татар халкының менә шу зур бәйрәмен һәр елны үткәргә кирәк. Ул безнең өчен, татар халкы өчен дә түгел, менә бөтен Татарстанда яшәгән халык өчен. Вот, без бергә яшибез, без бергә күптән аралашабыз. Без бер-беребезне хөрмәт итәбез. И һәр вакытта да шулай яшәячәкбез. Халык бәйрәме, бөтен халык авыллардан җыелышалар. Бөтен туганнар күрешәбез. Гаилә белән бергә әбинде. Сәгать эшләр тирәсендә арыган, әмма бәхетле кунакларны парковкада шәһәр автобуслары көтте. Бәйрәм кәефе әле озак вакытлар катнашучыларны ташламады. Алсу Нуриева, Илдар Гимаев, Яңалыклар вакыты, Әлмәтлүч телекомпаниясе. Кунакларны чәк-чәк белә каршы алалар. Борынгы йола заман бәйрәменә милли төсмер өстәде. Әби-бабайлар мирас итеп калдырган Сабантуй хәзер дә көтеп алган олы бәйрәм. Сабантуй — это татарский праздник, где много красивых и детей выступают, все поют, культура, обычаи, все тут. Это праздник, на котором все веселятся и радуются. Сабантуй — это большой праздник, где место встречи родных, близких, друзей. Сабантуй иң беренче чиратта игенчеләр бәйрәме. Ул нәкъ менә чәчү тәмамлангач билгеләп үтелә. Райондагы һәр авыл аны үзенчә каршылый. Димскәйлеләр ата-бабаларның горыф-гадәтен яшь буынга да күрсәтеп калырга ашыга. Алар элек-электән йон өрләп саткан, йон көләм ясый белгән. Борыннан килгән горыф-гадәтләре татарларның. Җен бәйрәме, без шул ниләрне дәвам итәбез, менә бу каверларны ниләрне саклыйбыз.
И менә шундай җыелышып өмәләр уздырабыз. Халык бәйрәмгә буш кул белән килмәгән. Ак калфак оешмасы кызларының күчтәнәче беренче килгән чабышкы атка. Бүген без чынлап та үзебезнең шәһәр бәйрәменә Сабан туена ак калфаклылар сөлге чиктеләр. Бу инде безнең үзебезнең тегү фабрикасыннан безгә Салиха Хамзиевна беренче атта йөгереп килүче егетебезгә сөлге чигеп бирде. Шуңа күрә без аны бүген анарга бүләк итәбез. Бөгелмә Сабан туена зур кунаклар да килде. Бу Дәүләт Советы депутаты Рифнур Сөләйманов, шәһәрнең элеккеге мэры Наил Мәхдиев. Алар бөгелмәләрне бәйрәм белән котлады. Ярославль Локомотивы хоккей клубы һөҗүмчесе Бөгелмәле Артур Каюмов соңгы 10 ел эчендә Сабан туенда була алмаган. Эш графигы тыгын ди ул. Поздравляю всех бугульминцев с Днем России. Барлык бөгелмәләрне Россия һәм Сабан туе көне белән чын күңелдән котлыйм. Гаилә белән бергә ял итеп бәйрәм итәргә язсын. День в кругу семьи и только улыбок и море позитива. Быел Бөгелмә районы 37 мең гектар җиргә ашлык утыртты. Көнне төнгә ялгап эшләгән кыр батырлары бүген бәйрәмнең кадерле кунаклары. Нива Татарстан хуҗалыгы алдынгылар рәтендә. Чәчүне алар 20 көндә тәмамлаган. Посеяли разные культуры. Быел бодай, арпа, ясмык, киндер чәчтек. Яхшы уңыш көтәбез. Чечевицы, лен. Ожидаем все, урожай хороший. Кыр батырларының урыны сәхнә түрендә алдынгыларга бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Главный герой Авыл хезмәтчәннәре бүгенге көн геройлары. Алар икмәкнең хакын белүчеләр. Сезгә бик зур рәхмәт. Спасибо за ваш труд. Сабан туе күп еллар күрешергә вакыт тапмаган туган тумачаларында бергә җыя. Дус ишләр белән аралашу урыны булып тора. Биредә борынгыдан килгән уеннар аларның барысында бергә берләштерде. Кемдер баганага үрмәләде, кемдер билбау көрәшендә катнашты, кемдер гер күтәрде. Кемдер бәйрәмнең көн кадагы булып торган ат чабышын карады. Биредә 26 ат чабышкысы һәм юртаклар катнашты. Самардан килгән кунакның юртагы куркып җайдагын ташлап ат чабышын туктатып алды. Аны ничек кенә туктатырга белмәделәр. Подгорный егете генә герой булып калды. Атка каршы чыгып аны туктатты. Геройны бүләксез калдырмадылар, аңа мультиварка тапшырдылар. Сабан туй ярышларында катнашкан барлык спортчылар бүләкле булды. Җиңүчеләр телевизор, холодильниклар алды. Тәкәне елдагыча Әскәр Сафин җилкәсенә салдылар. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Азнакайда Сабан туе гөрли бүген. Бар кеше, бар халык шул хәтле матур һавада ял итәргә чыкканнар. Инде менә монда яшьләребез үзләренең көчләрен сыйлар, көчләрен күрсәтәләр. Баганага менү ярышы бара. Туган тел һәм халыклар бердәмлеге еллыгын, районыбыз оешуга 90 ел тулуына, Азнакай нефть идарәсенең 65 еллыгын чагылдырган, авыл хуҗалыгының данын тасвирлаган, театральләштерелгән пролог өлешендә генә дә 500 кеше катнашты. Районда барлыгы 32 милләт вәкиле дус һәм тату яши. Сабан туйда районның 10 диаспорасы милли көнкүреш күргәзмәләрен тәкъдим итте. Бик матур праздник, әйбәт праздник. Алдагы яңгырлы көннәрдән соң Сабан туйга табигать тарафыннан да кояшлы аяз көн тәкъдим ителде. Районыбызның алдынгыларын, кыр һәм хезмәт ветераннарын Сабан туй мәйданында алкышлап каршы алдылар. Сабан туй мәйданы түрендә иң элек авыл хуҗалыгы алдынгыларын, кыр батырларын зурлыйбыз. Авыр хезмәт куеп ирешкән уңышлары белән чын күңелдән горурланабыз. Шиксез рәхмәтебезне һәм тирән ихтирамыбызны җиткерәбез. Кичә Сабан туе бәйрәмен гөрләтеп, авылларда үткәрде. Бәйрәмнәрдә кыр батырларын хөрмәтләдек. Көрәшчеләребезне сынадык. Бүген без район мәйданында Азнакайыбызның 21-нче ел батырын билгеләрбез. Авылларыбызның иң уңган хезмәтчәннәрен тәбрикләп үтәрбез. Язгы кыр эшләре тамамлангач, үткәрелә торган милли бәйрәмебез Сабан туе үзенә күрә бер нәтиҗәләр ясау һәм хезмәт казанышларын бәя бирү булып тора. Районыбызның традициясына кергән матур гадәтләрнең берсе Сабан туй мәйданында алдынгы хуҗалыкларга һәм көрәш батырына зурлап автомобиль тапшыру. 2021 елның Сабан туенда иң дәрәҗәле бүләк 5 автомобиль тапшырылды. Бүгенге көндә тагын бер зур шатлыклы вакыйга. Без инде менә шушы Марсель Зуфарович район белән 10 ел җитәкчелек итә. Шушы дәвр ичендә 4 тапкыр
район күләмендә беренче урынны алып, машина белән бүләкләндек. Бүгенге көндә дә менә тагын бер машина белән бүләкләнәбез. Сабантуй мәйданын Башкортстаннан килгән Фәйзи Гаскаров исемендәге Башкорт дәүләт бию ансамбле бизәде. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Татарстанның ат казанган артисты Рауль Галиевны районыбыз халкы хуплап каршы алды. Быелгысы Сабантуйда балалар өчен аерым мәйданчыкта уеннар һәм күңел ачу чаралары оештырылды. Бәйрәмнең иң матур күренешләренең берсе ул да булса ат чабышы. Күңелле дә, мавыктыргыч та, сукландыргыч та тамаша. Кичке Сабантуйда Татарстанның ат казанган артисты Фирдус Тимаев район халкына һәм килгән кунакларга күтәренке кәеф, бәйрәм атмосферасы бүләк итте. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Район Сабантуйында җиңүче авыл хуҗалыгы предприятиеләре арасында ярыш хуҗалыгы берничә тапкыр аталды. Үз эшенең осталары яши торган авыл Сабантуен Рәдифә Нигъманова күреп кайтты. Зәйбүнә урнашкан аулак мәйдан гомер-гомергә Габдрахман һәм Тайсуган авыллары өчен уртак бәйрәм мәйданы булган. Биредә ата-бабалар да бил алышкан, оныклары да көч сынаша. Чөнки ике авыл халкы гомергә уртак булган авыл хуҗалыгы предприятиесендә эшләгән. Инде авыл тормышы күпчелек авыл кешесе өчен үткәннәрдә калган тарихи мизгел булса да, бүген дә алдынгылар рәтендә булган ярыш хуҗалыгы традицияләре биредә әле дә булса үтәлә. Шуңа күрә мәйдан түрендә иң башта хуҗалык алдынгыларын бүләклиләр. Халык үзгәрүләрен белергә тиеш. Кыр батыры исеменә быел ярыш хуҗалыгы алдынгы механизаторы Әнвәр Газизуллин лаек булды. Ул биредә 40 еллап эшли. Бәйрәм бүләге булган тәкәне шашлык итәчәкмен. Юласы шундый, ди ул. Ярыш хуҗалыгы җаваплылыгы шикләнгән авыл хуҗалыгы оешмалары арасында иң эреләрдән санала. Биредә 3500 гектар чәчелүк җирләре эшкәртәләр. Яңа инвесторлы булган хуҗалык элиталы орлыклар үрчетүгә йөз тота. Шуңа да чәчелүк җирләренең торышына аерым игътибар бирелә монда. Бик матур иттереп каршылыйбыз быел. Инде яңгырлар да явып үтте. Иншалла матур иттереп икмәкләр алып, көзгелектә сөенеп яшәргә булса инде барыбызга да. Бәйрәмне ачу тантанасында авылдашларын Габдрахман һәм Тайсуган авыллары башлыклары сәламләде. Татарстан нефтьчеләр Канатастанда үсеш алган әлеге авылларда милли йолаларыбызны, гореф-гадәтләребезне саклап, киләчәк буынга тапшыруга күп көч куела. Авыл баласы өчен Сабантуй җире шул елга бер очрашу урыны. Бөтенесе дә туган якларына, әти-әнисенә, гаиләсенә, кайта авылына, шунда күрешәләр, сөйләшәләр, бер-берсенең хәлләрен белеп, яңалыкларын уртаклашалар, белешәләр. Яшь чакларны искә алаларны чит шәһәрләрдән инде үземнең таныш-белешләр арасында да Казаннан, Мәскәүдән, Самардан кайтучы кешеләр бар. Алар Сабантуйны алдан белешәләр, именно шунда кайтырга телиләр алар. Сабантуй һәрбер кеше өчен очрашу урыны да, күрешү мәйданы да. Моннан тыш һәр вакытта да күңелле уеннар, олылар һәм кешеләр өчен дә иң кызыклы аттракционнарның берсе ул җигүле атларда йөрү. Сабантуй кунакларын утыртып йөрткән мәйданда биегән атлар да, аерым мәйданда көч сынашкан юртаклар да Тайсуган авылы хуҗалыгында үрчетелә. Шулай итеп үткәндә кала язган бабалар кәсебен яңартуга да йөз тоталар биредә. Әлбәттә инде үзәк мәйдандагы ярышлар һәм уеннар да гореф-гадәтләребезне киләчәк буынга тапшыруның бер алымы. Бик матур, бик рәхәт. Ат чабышыңа карарга бармадык. Жәлләтә атларны жәллибез. Юк, артта калган булса да алдан килсә дә, алар жалко, алар кешене белмиләр. Үзләренең кешенә таянып эшлиләр бит алар, балалар. Безнең яшьтә кызыграк буладыр ул. Әйрәнгә хәтле саталар, кыяр суларына хәтле саталар, бушка белән. Тансык, хәзер бит бөтен әйбер бар. Катыктан акча эзлиләр. Ул вакытта шундыйлар. Хәзер дә күп уеннар. Безнең дәврдә без яшь булгангамы бик күңелле. Хәзер дә күңелле яшьләргә. Сәхнәдә үз эшчәннәр өздерә торды, мәйданда исә батырлар бил алышты. Төрле үче авырлыгында җиңүчеләр ачыклангач, Сабантуйның баш батырын билгеләделәр. Аны Ирек Шәйхмәтов яулады. Шатлыктан башка хисем юк. Барсына да рәхмәт. Организаторларга, бүтән шушы килгән кунакларга барсына да зур рәхмәт. Әлмәт Россия спортчыларын кабат үзендә җыйды. Бу юлы калабызда триатлон буенча ярышлар оештырылды. Анда Россиянең төрле почмакларыннан 300-дән артык кеше катнашты. Арасында Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов һәм Татарстан Республикасы мәгълүматлаштыру һәм элемтә министры Айрат Хайруллин да бар иде. Тулырак Фирая Юнусова сюжетында.
Триатлон ул күп профильле спорт түрі. Ул 3 этаптан тора. Йөзү, велоузыш һәм йөгерү. Әлмәт бу спорт түрі өлкәсендә яхшы үсеш алган һәм мондай төр ярышлар өчен яхшы туры килүче шәһәрләр арасында. Шуңа күрә беренче триатлон стартында 300дән артык кеше катнашты. Старт любителей, которые еще больше людей собирают. Әлмәт триатлоны хәвәскәрләр старты. Ул тагын да күбрәк кешеләрне җыя. Безнең шәһәрдә берничә ел үткәрелә. Шулай ук мондый спорт бәйрәме кысаларында быел гына үткәрелгән балалар триатлон лигасы да старт алды. Татнефть компаниясе ярдәме белән Әлмәттә триатлон бик яхшы үсеш ала. Безнең 63-кә якын балабыз күптән инде квалификациялы тренерлар җитәкчелегендә шөгыльләнә. Триатлон дистанциясе 750 метр йөзүне, 20 километр велосипедта узышны һәм 5 километр йөгереш этабын үз иченә алды. Ярышларда катнашучылар арасында Ярославль өлкәсеннән Евгений Хабаров та бар. Триатлон белән ул инде 10 елдан артык шөгыльләнә. Башта егет триатлон белән профессионал үзе шөгыльләнсә, хәзер инде башка спортчыларны да шушы спорт төре нечкәлекләренә өйрәтә. Әлмәт шәһәрен Евгений инфраструктурасы өчен бик ошата. Алга таба ул Татарстанда триатлон буенча катнашырга ниятли. Спортчылар арасында Георгий Люменко да бар. Ул Ростов-на-Дону каласыннан килә һәм ярышлар нәтиҗәсе буенча 2нче урынга лаек була. Мин спортчы, триатлон буенча сборныйда шөгыльләнәм. Яратуым буенча шушы спорт төрен сайладым. 13 яшемнән триатлон спорты буенча ярышларда катнашам. Второе место завоевала Ксения Скворцова. Ярыш нәтиҗәләре буенча спринт дистанциясында Вячеслав Васильев җиңүче булды. 2нче урынны Евгений Островский алды. А бронза медаль Роман Евкрафовка эләкте. Хатын-кызлар арасында Инна Хайруллина алда барды. Көмеш медальне Мария Корчагина алды. 3нче урынны Регина Халиковага бирделәр. Иратлар арасында эстафета зачетында алтын медальгә Элкам командасы, ә хатын-кызлар арасында күңелле кызлар командасы иреште. Район башлыгы Тимур Нугуманов дистанцияны 1 сәгать 16 минут һәм 28 секундта узды. Татарстан Республикасы мәгълүматлаштыру һәм элемтә министры Айрат Хайруллин 1 сәгать 27 минут һәм 1 секундта килеп җитте. Фирая Юнусова, Надежда Сауленко, Рафаэль Сафин яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер уңышлы көннәр теләп, сүзне твое лучшее утро тапшыру алып баручы хезмәттәшләремә тапшырам.